Быйыл яй айларында Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу бәйрәм ителә. Әһәмиятле чара Россия президенты Владимир Путин карары нигезендә дәүләт дәрәҗәсендә үткәрелә. Оештыру комитеты җитәкчесе Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хуснуллин, аның урынбасары итеп Рөстәм Миңнеханов билгеләнде. Шушы көннәрдә Казанда узган оештыру комитетының киңәйтелгән утырышында баш мөфти Тәлгать Таҗетдин дә чыгыш ясады. Мәктәптә, югары уку йортларында әхлак дәресләре укытылырга тиешлеген һәм гомуми әһәмиятен искәртте. Бәйрәм bir gün белә дә, bir ел белә дә бетергә тиешле түгел. 1100 ел буена бәйрәм иттек икән. Аллаһның мубарак динендә токшамыйча, дин уңга да соңга да тайпылмыйча, динебезне дә, иманыбызны, туган телебезне, ата-бабаларыбыздан калган матур ямьле гадәтләребезне һәр кайсысын саклауга, бу безнең балаларыбызга, оныкларыбызга да Аллаһ насыйп итсә, кыямәт көненә кадәр ярдәм итәчәк.